Бүген тапшыруга келген кунак белән без очрашырга инде күптән сүз куешкан идек. Ләкин ул шул кадәр эшлекле кеше, әле вакыт җитми, әле бер эше килеп чыга, әле теге эше. Һәм шушы очрашуыбыз безнең 3 елга сузылды дисәм, бер дә ялгыш булмас. Язмыш сәгате кушкандыр инде. Ниһаят бүген вакыт табып, ул безгә кунакка килде. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген бездә кунакта бик тә мөхтәрәм шәхес. Ул шагыйрь, дәүләт эшлеклесе, публицист, җәмәгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты, алай гына да түгел, Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев бездә кунакта. Исәнмесез, Разил Исмәгилович. Исәнмесез, саумысыз. Әлбәттә, мин бөтен сезнең хезмәтләрегезне, регалияларыгызны санап бетермәдем. Алай булса, безнең ярты тапшыруыбыз үтеп китәр иде. Сезнең белән сөйләшәсе, сүзләребез, сезгә бирәсе килгән сорауларыбыз шактый күп. Һәм иң беренчеләрдән мин хәтта сорамыйм да, сез кайсы яктан дип, чөнки сез инде билгеле Татарстанның Түбән Кама районы Ташлык авылына шулай бит. Менә шунысын сорасым килә. Ташлык нәрсәсе белән шул хәтлек үзенчәлек ул? Ул нишләп ул безнең халкыбызга шул хәтлек талантлы шәхесләр биргән? Нинди сире бар аны? Сез ничек уйлыйсыз? Ул инде аның тарихыннан килә, беренче рәттә нарсы табигатыннан килә. Менә риваятлар буенча хәтта Кулгали безнең авыл тирәсендә, авылдан ерак түгел, Зәй елгасының Камыга койган тирәсендә туып үскән дип әйтәләр. Һәм аның кабере дә шунда булырга тиеш дигән фараз бар. Аннан соң безнең күрше авылда гына атаклы дин галиме Таҗетдин Ялчыгыл яшәгән, мәдрәсәләр төзегән, укыткан. Безнең авыл кешеләре шушы Таҗетдин Ялчыгылның шушы мәдрәсәләренә барып укыганнар. Шуңа күрә ничек инде аннан мәгърифәтле кешеләр чыкмасын, ни өчен талантлы кешеләр чыкмасын? Чыннан да безнең яктан бик күп талантлы кешеләр чыккан. Менә минем авылдашым Алмаз Хамзи, минем партадашым, классташым. Аннан соң безнең күршедән генә Рафаил Сахабиев, Зөлфәт Хакин, Гамил Әсхәдулла, әллә кемнәр санап китсәң бик озакка. Хәтта ялгышмасам, безнең Казан шәһәре мэры да сезнең төбәктән түгелме? Аның әтиләрнең, әниләрнең йорты безнең йорттан 500 метрда гына. Менә бит. Шуннан да бик тә миңа һәрвакыт нишләп бер авыл шул хәтлек зур шәхесләр бирә алган, аның нинди дә булса бер серле бер җире бардыр инде дип уйлыйм инде мен. Мин хәзер дә аның сырын эзлим, сырына төшенергә тырышам. Менә шушы көннәрдә генә безнең авылда шигырь язучылардан аларның шигырьләрен сораган идек. Китапларын чыгарабыз дип. Менә Алмаз Хамзинның инесе Айдар әйтә, ул җыя бу шигырьләрне 60-тан артык кешедән шигырьләр килде ди. Субханалла. Аннан соң кайбер авылларда бит менә туй үткәргәндә, бәйрәмнәрдә баянчы гармунчы таба алмыш тил бирәләр, бер гармунчы. Безнең авылда 500-гә якын кеше яши. Һәм менә күптән түгел генә уйнагыз гармуннар дигән бер бик зур бәйрәм булды безнең авылда. Һәм шунда сәхнәгә безнең авылдан 57 гармунчы баянчы чыгып басты. Бер авылдан 57 баянчы гармунчы чыксын әле. Ул бит инде бу нәрсә турында сөйли. Ул бер районга 57 гармунчы булмый әле. Кара син аны, шуннан да искиткеч. Әтиәниләрегез турында сөйләгез әле. Шушы Тылсымлы төбәктә менә алар шунда туып үскәннәрме, кайдан булса килеп күченеп килгәннәрме? Ничек? Мен шушы елларда, соңгы елларда үзебезнең нәселнең шәҗәрәсен төзедем. 13 буынга кадәр барып җиттек. Аны Нәҗип Накаш бик матур итеп миңа ясап бирде. Һәм безнең нәселдә инде һәр вакытта да күренекле кешеләр булгандыр дип әйтер идем мин. Менә әнкәй белән әткәй турында. Алар бөтенләй бер-берсенә кара-каршы ничек дип әйтим инде шөгыль кешеләр дип әйтер идем. Әткәй минем гомер буе җитәкче урыннарда эшләде, агроном булды, колхоз рәисе булды, кып-кызыл коммунист. Коммунистның да нинди егенә шул хәтле гадел коммунист. Bir zamanda benim энекәшем Рәмзил көз көне инде басуда калдырган булганнар чигендер, аны кар күмә башлагач инде машинасына тиягәндә алып кайткан малларга шатырга дип. Әткәй шуны күреп, ки шушында ук кире илтеп куй, кайда алдың шунда илтеп куй дип иттергән. Энекәш әйтә икән, әткәй бары шири бит инде ул. Aslında senin işi yok. Eğer de председательның малайы чигендер урлап алып кайткан дигән сүз халыкка чыкса, мин ни йөзем белән халыкка күренермен дигән. Менә шундый кеше ул. Әнкәй инде бөтенләй башка төрдәрәк кеше иде, башка рухтарак кеше иде. Әнкәй бик тә әдәбиятка якын, рухи дөньяга якын кеше. Безнең нәселебездә шундый, аның әтисе дә шундый иде, Нуртдин бабай. Әнкәйнең әтисе, аның энеләре дә гармунда уйныйлар, гармун ясыйлар, алтын куллы кешеләр инде.
O bizning naslda muzikantlar da var, yazıcılar da var, şairler de var. Ona etki bilen enkey ömür boyuna bahslaşıp yaşadılar. Bahslaşının sırrı şunda enkeyinin etisi indi şaktı hallik kişi bulgan. Babay ola indi. Ayım, benim babay indi. Enkeyinin etisi Nurttin babay. Ol avulda alar 5 tuğan erjigit bulganlar. 5 tuğan tekirmen salıp koyganlar, sul tekirmeni. Yargıç salıp koyganlar, timirçilik salıp koyganlar. Onun indi malları da köp bulgan, atları da, sıyırları da, yurtları da eskitkiç yaxşı bulgan. Hem indi Sovet hükümeti onun bütün baylığın tartıp algan. Onlar özleri mınçada yaşarga mecbur olganlar. Yurtlarını kurşu avulga köçürüp avul sovet etip salganlar. Babayını ormanga da kırtmılar idi utun zerlerge. Pişen de çaptırmılar idi. Berenge de oturtmılar idi. Malların alıp bitirdiler indi. Hem lakin babay şul katı kiri kişi, ucat kişiydi. Kolxozga kirmedi var bir. Köp mengere kıstasalar da bu ortak malını et jimi et aşamı deb aytaydı ol. Bu sistem bar biteşek. Hem şimdi koyan ko'rgandir ol bitir. Tigi vaqtda o'tgan bu sizlarni. Hem lakin şunisi qiziq, şunisi g'ibratli. Ol kolxozga kirmedi. Bu kolxozning raisi minimatga edi. Mana ular har vaqt bir söz şakaşalar edi. Qarasinada. Enkey qo'yaverga bilmay. Babayni yoqlarga bizning atesi bitindi. Etkeyni yoqlarga mening iri bitayib şu. Men ularning mana iki qopma qarshi fikrlarini tinglab, ularning şakaşkanlarini tinglab o'sdim. Şuna ko'ra menda o'ylay boshladim endi. Dunyoning ularning qo'ysa durust ekan. Etkey söylaganda etkey durust shekilli menga. Chunki u kommunizm turida söyleydi, kelajakda kommunizm bo'lacak, bütün narsa o'rtaq bo'lacak, bütün narsa yaxshi bo'lacak deb. Enkey söyleyinde din yağında enkey bir vakit namazda. Enkey söyleyinde ne icmak bulaşak, günahsız işlesen, gadil bulsan hem başkalar deyip enkeyini gideririz. İki dürüstlükünü görüp üstüm. Ama hazır indi yıllar uzgaş şulayda qo'ysini qidirish degan mana o'zingizda shunday bir natija yasadingiz mı? Bilgili enkeydir üsürek. Ama lakin etkeyini kendi dürüstlük var. Olda bet şulay yok. Ol gadillik yaqlıydı etkey. Namus yaqlıydı. Ol in birinci ratta kişi hizmet eterge, işlerge tiyişti beteydi. Özünün baxıtın işlep tabarga tiyişti beteydi. Etkeyini kederiz. Enkeyini kederiz. Şuların ikisini birge qo'shqa şimdi şın dürüstlük barlıqa kele. Siz gaileden neçe bala üsteyiz? 8 bala biz. Subhanallah 8 bala. Siz neçençi? 6 kız, 2 malay, men 3-nji bala. Ben malaylardan ülkeniydim. Şu an kadar bütün idege iratışın mine başta işlerge to'g'ri keldi. Babaydan öğrenip, babay Begistonda etkenimçe. Çünkü etkey kolxoz reisi ertangi 4'lerde chiqib ketadi, tundagina qayta. İlgerasında ish ko'p bitindi avulda. Shularni enkey bilan birga, qizlar bilan, singilkashlar, opalar bilan birgalab ishlab o'sdik. Hem u ko'p oilaning o'zine ko'ra bir o'zinchalik ustunligi bor. Narsada? Biz etkeyden, enkeyden, abi babaydan terbiye alabız. Ama lakin onlar gelip bizim bilen iri almıyor bitindi. Biz birbirimizden örnek alıp istek. Mesela benim Razile apam bek yaxşı resim yasıydı. Şul hatlı ustaytıp garmında oynaydı. Ben ondan köp narsa öğrendim. O oynagaş işlep men oynamasga tiyiş. O resim yasagaş işlep men yasamasga tiyiş. Onlar Razile apam meni eng birinchi bolup şiir yazarga ündedi. Başka tuğanlarının da her birisinin özünün bir ustalığı var idi. Enekerşim Remzel bik de ustayındı. Balta ustası da onun bilmegen nersesi yok. Ondan da bir köp nerse öğrendim. Biz birbirimizle terbiye ededik. Birbirimizle örnek alıp istek. Mine bolashaq deysiz, siz mine sanab o'tgan yoqdoshlarınız, ko'rnikli yoqdoshlarınız bilan birga o'ynab o'sdingizmi? Hech sheksiz Begrak da endi Almaz bilan biz nelargina qilamadik endi. Ol endi qor yog'och eng teka tog'lardan biz shu edik. Biz nedir boshsizroq bo'lganmizmi endi. Ondan so'ng biz savan to'ylarda her vaqtda kirishaydik. Endi 11-10 klasslarda o'qiganda biz Almaz bilan savan to'ylarda hatto avulda Botarda qolaydik. Chunki bir qota sport bilan shug'ullandik. Ondan so'ng bizning dunyoga keluvimizda Begrakda Almazning dunyoga keluvi, mening dunyoga keluv bilan nedir beyli. Men dunyoga kelgach, etkey Almazning atisini oilaviy bilan uchrashganlar da suyashib turar ekan.
Менә Наил минем улым туды, Разил дигән исем куштык. Аңа бит уйнарга кеше кирәк инде бергәләп. Син бу турыда уйламыйсыңмы? Бит Разилгә бит иптәш алып кайтырга кирәк дип. Һәм шуннан соң Наил абзыйның инде колагына бу фикер, бу тәкъдим кирип калган бугай. Нәкъ 9 айдан соң Алмаз дөньяга килде. Менә шуңа безнең яшь вакытларыбыз 9 ай. Һәм без Алмаз белән гомер буе менә 75 ел инде гел бергәләп яшәдек. Мин Мәскәүдә укыганда, ул армиядә вакытта гына күрешмәй тордык, башка вакытта гел бергә. Шулаймы? Бүген дә шатыгыз аралашып яшисез. Бик көн сайын булмаса да көн аралаш телефоннан яисә очрашып күрешәбез. Шулай, ул бала чактан да бигрәк тә ачысын төшесен бергә күреп үскән дуслар, алар инде сыналган дуслар. Инде менә шушы бала чагыгыздан әле күчкәнче тагын бер сорау бирәсем килә. Мәктәп елларында сез бит шук малай гына булмагансыздыр, активист та булгансыздыр, шагыйрь инде булып җитешкән кеше, ул әлбәттә мәктәп тормышында да җәмәгать эшлеклесендә актив катнашкандыр. Шулаймы? Без билгеле шуклыклар күп булды инде. Мәктәптә укыганда да biz başlangıç məktəbdə özümüzün avulda oxuduq Taşlıqda. Onları 5-ci sınıfqa bardıq Күрше авылға, Şəngəlçiyə. Şunda Күрше авылға bir də barası келмейді. Özümüzün avul şul xatlı yaxın әйбеттігі. Алмаз білән шығып кетәбіз де ертән. Қыш күні бұл, суық. Неше шақырым? Бір шақырым. Бір шақырым. Күрше авылға барып жеткенше кері бұрылабыз да, башқа benim классташлар келе инде. Біз оларға айтабыз, бүгін суық күн мәктәптә оқу болмай екен деп. Bütün балаларны кері барып қайтып кетәбіз, қайтырып, шундай шуклыклар да булайды. Әмма ләкин шуклыктан баш күбрәк инде біз файдалы эшләрдә эшләгәнбездер. Безнең мәктәп директоры бір заманы мені шақырып алды да, Разил ди, син шигырьләр язасың икән бит ди. Әйдә стена газет чыгарыйк әле мәктәптә ди. Һәм мин бу эшкә тотындым, һәм Алмазны чакырдым. Алмазның тагын бер таланты бар, сәләте бар. Ул менә дигән рәссам дәре. Алмаз рәссам булды стена газетының, мин редакторы булдым, шулай итеп без стена газет чыгара башладык, һәм безнең иҗат шуннан башланды да иде. Стена газетасына бит нәрсә дә язарга кирәк. Язучылар бик күп түгел. Тотабыз да үзебез язабыз, тотабыз да үзебез рәсем ясыйбыз, шулай итеп әкрен генә кирип киттек без әдәбиятка. Инде Түбән Камадагы орта мәктәпкә күчкәч, анда укый башлагач, анда инде зуррак стена газет чыгардык. Аның узунлыгы 8 метр иде. Һәм бу стена газетасы инде чын мәгънәсендә әдәби газетага әверелде. Ondan sonra Түбән Камада мәктәптә укыганда мәктәп директоры миңа бер эш йөкләде. Анда мәктәптә радиоузел бар иде. Ул вакытта Түбән Камада 4 йорт бар иде. 4 йорт әле алар тапшырылмаган һәм бер кибет бар иде. Һәм мәктәп, бүтән бер нәрсә дә юк. Һәм шушы мәктәптә бер радиоузел бар. Радиоузелда без инде көне-төне Алмаз белән шунда кунабыз, шунда төнәбез дигән шикелле. Шунда biz анлары узун тәнәфесләрдә шушы радиоузелдан әдәби тапшырулар тапшыра идек мәктәпкә. Ул бик тә кызыклы була иде. Һәр бер кызыклы тагын бер вакыйга хәл булды. Кызыклы да кызганыч та дип әйтер идем мин. Ул радиоузел шәһәрдә бердән-бер иде. Бәйрәм көннәрендә шушы мәктәпнең радиоузелы аша урамнарга музыка җибәрәләр, җырлар җибәрәләр иде. Мен көннәрдән бер көнне шул радиоузелда кунып калдым. Бер заманны ишекне бер тәткәнгә уянып, ачып җибәрсәм ишекне, мәктәп директоры басып тора. Ул миңа җакадан ләктер алды да, тотынды мине әрләргә. Син нәрсә мине төрмәдә шәртмәкче буласың? Мин әйтәм, нәрсә булды соң? Нәрсә булды? Мин бит монда гел шушында инде. Чөнки мин төннәрен бу радиоузелда Азатлык радиосын тыңлыйдым. Ул вакытларда Азатлык радиосы тыелган. Мин ялгыш төймәсенә басып, кнопкасына басып, бу Азатлык радиосыннан урамга җибәргәнмен икән. Бу шунда инде бик куркып, ката ишеп җигәреп килгән иде. Андый нәрсәләр, андый кызыклар, андый маҗаралар бик күп булды безнең мәктәптә. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Разил Валиев, күренекле язучы, публицист, җәмәгать эшлеклесе, дәүләт эшлеклесе. Разил абыйның инде без бала чагы турында сөйләшәбез. Мәктәп елларында шуклыклары да, иҗатка аяк баскан чорлары, беренче аяк баскан чорлары. Менә шушы Шишмә башы, шушы стена газеталарынан башланган бит инде. Шулай да бер алгара китеп бер сорау бирим әле.
Хәзер мәктәпләрдә бар микән аны шу радио узелларда эшләү, стена газеталары чыгару? Сез бит мәктәпләрдә балалар белән еш эшлисез. Игътибар иткәнегез бармы? Бигрәк тә дәүләт советында эшләгәндә мин һәр атнан дигән шикелле мәктәпләргә бара идем, таныша идем. Әмма ләкин ни кызганыч, стена газеталары бик сирәк. Кайбер авыл мәктәпләрендә бар әле ул, зуррак мәктәпләрдә, инде кичекенерәк авылларда алар бөтенләй юк. Хәзер бит принтердан чыгаралар да дип куялар, шулай. Принтер шундый гына. Алар бөтенесе компьютерга, планшетларга чумды яшьләр. Бу дөньяны күрмиләр алар. Дөньяны күрмиләр, шушы планшетка керәләр да чумалар. Мин кай вакытта әйтәм, без яшь вакытта безгә сөйлиләр иде, әбиләр, бабайлар, ике дөнья бар дип. Бу дөнья ахират дип. Хәзер өч дөнья бар. Ахират бар, бу дөнья бар һәм виртуаль дөнья. Алар да шул виртуаль дөньяда. Алар ахиратны да белми, бу дөньяны да белми дип артырыбрак әйтәм инде. Виртуаль дөньяларга мөһимрәк. Шулай. Менә сез сөйләгәндә искә алып утырдым. Чыннан да бездә бит стена газеталары ясый. Яңа елда әле класслар арасында ярыша идек. Кайсы классны кыматурырак бит. Аннарсын шулай сез әйткәч искә төште. Нинди дә булса, әле теге шаян кебегрәк, нинди булса икеле алучыларны төрттеребрәк ясыйдыр газеталар, кызыклы шигырьләр бит инде алар турында юк. Үзебез чыннан да үзебезгә уйлап чыгарга туры киләдер. Ул бит чыннан да тәрбияләгән, иҗат ягын тәрбияләгән. Безнең стена газетларында да алмаз белән чыгарган, менә төрттереп язылган мәкаләләргә, шигырьләргә иң зур игътибар бирәләр. Менә шул кызыксындыра иде балаларны, укытучыларны да хәтта. Алар чират торып укыйлар, тизлешеп, менә күз алдына килеп баса, менә бит стена газетасы элеп куйгач та агылалар иде, тизелеп, бер сарт менә берсе укыйлар иде шул стена газетасы. Кемне язганнар, анда ләкмәс өчен тырышасың бит инде, келәдә алмаска тырышасың, мотор пөхтә йөрергә дә тырышасың. Шуннан да тәрбиянең bir ысулы булган бу. Шуннан да бик матур. Еш кына менә тапшыруда безгә кунаклар килгәч, һәр берсендә диярлек мин шундый мәгълүмат иштәм. Без инде республика газетасына да язмалар җибәрәдер дип. Сез район газеталарына республика язмалары белән хезмәттәшлек итә идегез. Мәктәптә укыганда. Иң беренче басылган шигырем һәм мәкалә минем район газетасында булды. Ул вакытта безнең Түбән Кама юк иде, Ширемәт иде, Ширемәт районына керә идек, шунда мин җибәрдем. 6нчы сыйныфта укганда булса кирәк, бер мәкалә яздым мин. Ул күрше бер абый турында, күршедәге абый турында. Ул заманда азып-тузыбрак йөргән. Инде хәзер бит инде өлкән яшькә җиткәч бөтенләй суфилыкка киткән дигән шикелле. Бу турыда инде мин үзем белмим. Миңа абыйлар, апалар сөйлиләр иде, ишетүенә, капка төбенә чыгып утырган абыйлар, апалар. Шулардан ишеттем дә, ишеткәннәремне яздым да, мин район газетасына җибәрдем. Мин аны басылыр дип уйламаган идем. Һәм көннәрдән бер көнне бу басылып чыкты. Басылып чыкты, сөендем инде бер караганда, әмма ләкин көенергә дә туры килде. Берничә көн үткәннән соң кич белән клубтан кайтканда бу абзыйның малайлары мине тотып тукмадылар. Менә минем иң беренче гонорарым шул булды. Мин иң беренче шигырем минем 4нчы сыйныфта укганда әнкәйгә багышлап язган иде. Әнкәйне котлаdım туган көне белән. Ул шул хатлы сөенде һәм мин шунда иң беренче мәртәбә уйлап куйдым. Шигырь язып кешене сөендереп була икән. Ondan soň менә инде бу мәкалә чыкканнан соң үзем шигырь язып тукмалап та була икән. Менә шушы ике нәрсә. Ничек язасың бит? Кешене сөендерер өчен язасың бу, әйтсә киендерер өчен. Киендерер өчен бер. Шундан тора. Һәм менә әлеге дә баягы тагын шул сорауга әйләнеп кайтам. Шушы яшь журналистика мәктәбен үткән буын, алар хәзер күбесе улпар журналистларга әйләнделәр. Хәзер бармы ул шушы тәҗрибә, яшь журналист мәктәбе? Басмаларга, республика басмаларына укучылардан, мәктәп укучыларыннан килә микән язмалар? Сезнең бу игътибар иткәнегез бармы? Килә, бигрәк тә ул Ялкын журналына һәм Салават күпере балалар өчен чыккан журналларга, газетларга килә инде. Аннары һәр язучы да бу өлкәдә үзеннән өлеш кертергә тиеш, һәр язучы, һәр журналист, һәр публицист үзе дә шөгыльләнергә тиеш бу эш белән. Менә мин үз тәҗрибәмне генә әйтеп үтә алам. Мин Түбән Кама районында һәм шәһәрендә инде менә 24 ел рәттән балалар арасында, мәктәп укучылары, башка уку йортларының укучылары арасында иҗат конкурсы үткәреп киләм. Анда алар үзләренең шигырьләрен, мәкаләләрен, әкиятләрен, гомумән язган әсәрләрен җибәрәләр. Аның жюри бар үзенең район ишендәге. Һәм һәр елны мөгах ясап, мин уку елы азагында балаларга бүләкләр бирәм. Актив язганнарга бирәм, җиңүчеләргә бирәм, китапларда, автографлар, кыйммәтле бүләкләр дә бирәм. Менә инде 24 елда бу
конкурста 1235 бала катнашкан дип әйттеләр миңа. Аларның инде шактый журналист булды. Шактый инде югары уку йортларында белем алып инде зур дәрәҗәле орыннарда хезмәт итә. Бу бик тә кирәк нәрсә. Ул мин билгеле 1235 баладан язучы шагыйрь журналист чыкмый билгеле. Әмма ләкин әгәр дә инде иҗатка күз салган икән, аның күңеленә иҗат гаме, иҗат дәрте кергән икән, бу баладан инде нәрсәләр көтәргә була. Димәк, ул уйлана башлый. Дөньяның матурлыгын күбрәк күрә башлый. Гаделлек эзли башлый. Иҗат белән очрашкан бала әйткәнчә бер кайчанда бу дөньяда югалып калмый. Начар була алмый, шуннан шулай, бу бит телне саклап калуда да, милләтнең асылын саклап калуда да үзенә күрә бер юнәлеш. Шулай һич шиксез. Инде менә мәктәп тәмамлагач, инде сез турыдан-туры журналистикага килдегезме? Ул бик кызык булды. Мине дә Алмазны да әткәйләр авылда калдырырга телиләр иде. Алмазның әтисе әйткән, Алмаз, син авыл хуҗалыгы институтына керәсең, син киләчәктә агроном булырсың, бәлки тагын да үсеп китәрсең. Минем әткәйләр нәкъ шул ук юлда, алар икесе бергә инде, бик дуслар иде. Әткәй инде шул хәтле кич җиткән сайын сорайды, улым, әйбәт кенә укыйсың, менә авыл хуҗалыгы институтына әйтәсең, кайтып, шунда агроном булырсыңмы, кем зоотехник булырсыңмы, кем булырсың, белмим мин, әмма ләкин авылга кайтсаң иде, менә бит безнең авылыбыз шул хәтле матур урында, Зәйелга суенда, урман өстебезгә авып тора, шул хәтле күңелле монда яшәү дип безне кыстайды. Әмма ләкин Алмаз билгеле барып керде авыл хуҗалыгы институтына, әмма ләкин 1 ел ярымнан соң аны ташлап башка югары уку йортына күчте. Аннары пединститутның усфагын тәмамлады барыбер. Мин инде юк тыңлап бетермәдем. Мин тыңлаусызрак малай булганмындыр инде. Мин журналистикага барып кердем. Әмма ләкин барыбер 2 ел укыганнан соң журналистиканы ташлап китәргә мәҗбүр булдым. Чөнки мин инде яшьлегемнән үк бәләкәй вакыттан үк Мәскәүнең әдәбият институтына кызыгайдым, барырга кызыгайдым, кергә кызыгайдым. Чөнки анда кемнәр генә укымаган? Расул Гамза, Татларчын Айтматовлар, Евтушенколар, Билла Ахмадуллинлар, менә шулар мине кызыктыра иде. Менә алар белән аралашасы, алар укыган кыйрытында белем аласы килә иде мин. Һәм икенче курсын тәмамлагач университетта мин үземнең шигырьләремне русчага тәрҗемә итеп, сүзгә сүз тәрҗемә ясап, Мәскәүгә җибәрдем һәм конкурстан үтеп, инде анда кергән ният иттем. Монда шулай ук бик тә маҗаралы хәлләр булды. Мин әйткәнемчә инде башсызрак булганмын ул чакта. Менә бу бит сезнең тапшырыгыз язмыш дип атала. Benim yazmışlarım bir karaganda yalgışlardan tura şekilde. Nişte balık siz? Hem lekin o yalgışlardan tura yalgış değil iken nemliğini anlay başlaymanın. O şul için de yalgış şekilde ol. Mesela men etkeni sizin tığlamış yalgıştım şekilde tuyuldu başta. Men tam jurnalistikaya kirdim. Ukis kelmey başladı jurnalistikada. Çünkü partiya tarixi hukuklarda partiya tarixi hukuklar. Benim ko'ngilga yaqin tugul. Men tam yalgışmadım mekan men. Belki men aytam boshqa yerga kerak bo'lganlar. Belki turdan tur Moskvaga ketirga kerak bo'lganlar. Amma lekin men vaqtda avuldan ketgan bola Moskvaga barliq hali qiyg'uligim yo'q edi. Mana ikinchi kursda universitetni tashladim, dokumentlar olirga kirdim. Fakultetga, dekanatga kirdim. O vaqtda anda dotsent edi G'azi Qarshov, bek ataqli kishi, Musa Jalilning eng yaqin do'sti. Men kirdim de, men G'aziga men aytam dokumentlar olirga kelganim. Abxatnoy list degan narsa bor edi bitin. Shuna qo'l qo'ymassizmi ekan? Sen narsa qo'ya ketasan dedi. Men Moskvaga adabiyot institutuna o'qirga borga jinam men. Nechigina o'lishik. Sen xatarlıysanmı de universitetga o'qirga kirganda men abituriyentlar bilan әңгәмә o'tkazgan edim. Shu vaqtda sen so'rov bergan edim. Sen bu universitetga Qozon davlat universitetida ne uchun o'qirga kirgan bo'lding deb so'ragan edim. Sen narsa deb aytding? Chunki menda Tolstoy o'qigan, chunki menda Lenin o'qigan deb aytgan edim. Ya hozir ne ketasan? Aytam G'aziga Tolstoy ketgan, Lenin ketgan, men de ketdim. Shundan so'ng kulib qo'ydi da jiberdi. Hem shundan yolg'ish deganda tag'in mana shu o'rinda da yolg'ish bor edi. Chunki men adabiyot institutuna shiorlarimni jiberdim, konkursdan o'zdim. Anda konkursda bir o'ringa 200 kishi edi. Oy. Ammo lekin bitta mening imtihon berasi bor. Imtihonga da ko'p o'rinda konkurs fanlardan imtihon berasi bor. Men universitetga kirdim, dokumentlarni oldim. Agar da teginda kirmasam, bundan meni kira olmaylar. Mana bu men bit yolg'ishmadim ekan. Yolg'ishdim bitmaydim. Shul xat zo'r yolg'ishlik ishladim. Dokumentlarni olmasqa kerak edi men aytam.
Әмма ләкин инде эш узган, әмма ләкин мин имтиханнарны уңышлы тапшырдым. Аннан соң бу ялгышның ялгыш түгеллеген аңладым. Менә шул ялгыш кебек тыйыла кой вакытта. Шулай. Чынлыкта инде ул ялгыш булып Ул чыкты. кеше инде һәр вакытта да дөрес эшли микән дигән, ул бит инде күрәзәче түгел, ул белми нәрсәнең дөрес түгел икәнен. Шекләнү, икеләнү булырга тиеш. Булырга тиеш, Бер акыллы әлбәттә. кеше әйткән бит, бары тик дураклар җүләрләр генә икеләнми дип. Алар өчен барысы ла ачык. Аның бит инде алдагысын уйлап, уйлыйсың бит ничек булыр икән дип. Әлбәттә шулай. Һәм менә Мәскәүгә килдегез. Мәскәү, ул ничек каршы алды сезне? Мәскәү бик моңсу каршы алды. Билгеле, Мәскәүгә килдем. Бу ниченче ел була инде? Бу 1967 ел. Бик тә моңсу, беркемне дә белмим Мәскәүдә. Тулай торакта утырам бер үзем. Аннан соң инде йөри башладым, таныша башладым. Без белмәдә Бурятның бик шәп шагыйре Намжилдин буй белән яшәдек. Ул бик тә акыллы җегет иде. Шул көннәрдән бер көнне мин Мәскәүнең үзәк почтамтына туганнарга, дусларга, бәйрәм белән котларга дип, октябрь бәйрәм алдыннан килдем открытка язырга дип. Открытка язып торам, карыйм, башын күтәреп карыйм, күршедә бер таныш кыз басып тора. Әйтәм, кем икән бу? Чыннан да ул минем танышым булып чыкты, Гәүһәр. Без аның белән Казан дәүләт университеты журналистика бүлегендә укырга кергән идек, бергә укыган идек. Ул Үзбәкстаннан килгән кыз. Ул бер Мәскәү егетенә кияүгә чыкканда Мәскәүгә кичеп китте. Менә шунда очраштык та, ул мине үзенең өенә, фатирына кунакка чакырды бәйрәмгә. Анда минем ирем белән бергәләп туганнарны чакырдык, бергәләп бәйрәм итербез, татарча рәхәтләнеп сөйләшеп утырабыз дип бардым һәм шунда баргач инде мин таныштым Алия исемле бер кыз белән. Ул аның туганнан туган сеңлесе булып чыкты. Һәм кайтырга җыенгач, мәйтәм бин булды, пәрәмәчләр ашадык, шунаклар ашадык, бик матур сөйләшеп утырдык инде. Шунысын кайтырга җыенгач, миннән сөйләр, син кая кайтасың соң? Мәйтәм, менә шул Добролюбов урамында 9-11 йорт безнең Тулай-Торак шунда. Теге кыз әйтә, мин дә шуның күршесендәге Тулай-Торакта яшим ди. Шул кыз белән, Алия белән бергә кайтырга чыктык, юл буе сөйләшеп кайттык. Ул медицина институтында укый икән һәм шуннан соң инде бер елда узмады, без аның белән өйләнештек. Минем ялгызлыкка чик куелды шундан. Сез студент вакытта өйләнештегез. Студент вакытта 20 яшьтә. Шуңа күрә мин 20 яшьтә өйләндем, минем кызым 20 яшьтә кияүгә чыкты, минем аныгым 20 яшьтә шулай кияүгә чыкты. Шулай мин 60 яшьтә инде бабай булдым. Шәпшән бабай. Машалла. Алайса сез хәзер 55 еллап Менә тип төгәл 55 ел безнең өйләнешкәнгә. Афарин. Сөйләгез әле Алия апа турында. Менә күрешкәндә беренче, менә ул бер күрдә мәхәббәт булдымы, яисә инде ул вакыт үткәч киләме ул? Гомумән сезнең мәхәббәт дигән темага мөнәсәбәтегез? Алияны иң кызыктырганы миндә булмаганмындыр. Чөнки әдәбият институтының Тулай-Торагында Кызыл Пишмак дип аталар битендә бер зал бар безгә, анда бер йөзләп кеше театрганнар инде шул залда. Шул залда атна сайын ял көннәрендә әдәби кичәләр була иде, шигырь кичәләре күбрәк. Анда Евтушенко килә иде, Вознесенский килә иде, Билла Ахмадуллин килә иде, Расул Гамдатовлар, Чингиз Айтматовлар. Менә шушы институтта укыган, шушы Тулай-Торакта яшәгән студентлар, элекке студентлар, хәзер инде атаклы шагыйрьләр киләләр иде. Алияны мин шуның белән кызыктырып, үзебезнең Тулай-Торакка чакыра башладым. Аннан соң инде әкрен-әкрен миңа ияләшкәндер инде ул. Ул вакытта Мәскәүдә мин бер әйткәнемчә инде бер кемне бер татарын да белмидем. Алия минем өчен бик тә рухи нигез булды, таяныч булды. Якын кеше булды. Татар булуы белән дә. Аннары мин табибларны бик тә хөрмәт итә идем гомергә. Табибларга хөрмәтем зур иде, ул табиб булды. Аннан соң инде безнең анда кызыбыз туды, аннан соң тормышның инде башка катлаулырак чоры башланды. Чөнки Тулай-Торакта бала белән яшәү тыела иде. Безне Алия белән икебезне Тулай-Торакта минем бүлмәдән, мен анда инде үзем генә яшидем, аннары Намжыл киткән идем. Безне аннан куып чыгардылар. Без Мәскәүдән бер 15 чакрым читтәрәк бер җимерек бер дача, бер иске бер дачада табып, аның хуҗасы белән сөйләшеп, шунда яши башладык. Мин көндез укыйм, кич белән гаиләне торырга кирәк бит. Фатирга түләргә кирәк. Тимерчелек цехына АЗЛК дигән завод бар Мәскәүдә бар иде инде. Москвичта чыгара торган шуның тимерчелек цехына эшкә кирдем.
Gündüz лекцияға барамын, түніне шунда эшләргә барамын. Ертең сағат 8-ге қайтам да, жүгінам да, киінем да, институтқа кетем. Лекция оқи башы профессор, мен жүққа кетем. Шулай тұрмышыны алып бара башладық. Ол вақытта ең ауыр нәрсе, оның қалғандарына түзерге бола, ақшасызлық енді. Студентның 26 сом 50 тиын берелер бізге қолымызға стипендия. Оны білен неше қойлет тасың. Баланы да шатыра керек. Мен шол жемерек бір ескі бір дайшыға ойна 30 сом ақша төлерге тиіш. Баланы қорарға керек, қойланы тұрға керек, hem başkalar. Шонда бір бикте менің үшін сүйінішлі уақиға болды. Мен 1972 жылда 4-ші курста оқығанда китап бастырып шығардым Татарстан китаптар ширетінде. Ол уақытта Совет шырында гонорарлар әйбәт еді. Гонорар алдым да Мәскеуге жүгіріп қайттым. Жүгіріп қайтуымның себебі түрлі шайында. Біріншісі ғойланы сүйіндіріп, екіншісі борышымны төлеу. Борышым болайды. Ұшырады меңа орамда Лев Ашанин. Русның атаклы шағиры, менен артық жыр язған кіші, шул хатты ол популяр кіші заманда, менің оқытушым, профессор, ол мені өзінің ұлы шекілді тәрбиелеріне ветірім. Шул хатты мене себеті әйбәт еді. Юлдашлар да, как дела, Разил? Мен айтам, що, нормально? Жоқ ти, нормально, түгілге ашап тұра бет. Сенің бит қызың туғандай, сен стипендияға ішкене ашайсың. Мен айтам, бері түзәбіз. Ярар, мен сеңа ярдам етем әлде дәксесін алды да 200 сом ақша шығарып берді меңа. Ол уақыттағы 200 сом, қазіргі бір 200 мың сом шекелді дайынды ол. Мен айтам, жоқ Леванш, мен алмайм. Не ішлеп алмайсың? Не ішлеп ғайлаңы сүйіндірмейсің? Мен айтам, сенки мен аны төлей алмай шақмын. Қайшан төлерімін. Когда разбогатеешь, отдашь дейді. Екі етіп барды шында оқ. Мен де аптырап қалдым, белгілі бөлек алдым, айлаға да, балаларға да қайттым, сүйіндірдім. Мына 72 жылына менің студент уақытта бірінші китабым шықты, айттым, біткенлер алып жүгіріп қайттым деп. Мына зәңгер қабыр шықлар? Мына шошы китап зәңгер қабыр шықлар. Шол китаптың гонорарын тұттым да, жүгірдім Лев Ивановичаны. Лев Иванович, міне, возвращаю вам свой долг. Какой долг? Мен айтам, сіз бит мені уақытта ақша берген едіңіз. Нәрсе деп айттым, мен уақытта сыйға деп айтам, когда разбогатеешь, тогда отдашь деп айттыңыз. Жоқ, ты сен дұрыс ештімегенсіңдір. Мен айтканымдыр, когда станешь богаче меня, тогда отдашь дейді де кетіп барды. Мен шындай кіші ол әйбеттіге. Сол институтны бітіргеште ол Қазанға келіп, біздермен ижад кешелер ештір бердік, біздермен бекті дос яшадық, ол менің үлкен достым болды. Мен үлкен достардан бек оңдым. Қазанға қайтқашта, Мәскеуде де яқшы кішілер көп екен дүниеде. Қолға китапны алғаш, әлбәттә, шул вақыттағы Разил Вәлиевнің шиғырларын ишетәсе килә бит. Тамашачыларға да шулайдыр. Студент Разил Вәлиевнің де шиғырлар язды екен. Менә бір шиғырыңызды оқып күрсәтегез әле безгә. Хәзер эзләп табыйм әле тиз генә. Бу китапта белгілі яшьлек шиғырлары. Гомумән, шагыйрьләрнең иң хисле шиғырлары, хәтта иң яхшы шиғырлар деп әйтергә була, яшь вакытта языла. Чөнки шигърият ул яшьлекнең юлдашы инде. Менә сәхнә бит артистларга һәр вакыт әйтәбез без, сәхнә матурлыкны ярата, яшьлекне ярата дип. Билгеле анда өлкәннәр дә уйный, әмма ләкин шигърият бик ярата, яшьлекне ярата. Шул вакытта, яшь вакытта өйләнгәч язган шигырь минем өйләнүем әйткәнемчә бик тә кызык булды. Язлышып кайтканнан соң Алиягә Хәләл җептемә мондый шигырь язган идем. Вәгъдә. Уҗмах вәгъдә итмим сиңа, бик тар әле шикләрем, бар байлыгым, шигырьләрем һәм дә кара икмәгем. Күкне бирә алмам сиңа, йолдызсыз да итмәмен, айны бүтән ки саклап, сине ахры көткәнмен. Шатлыкларым тулы килеш, кайгымны да түкмәдем. Йортым тәбәнәк булса да, биек әле күкләрем. Бәлки бәхетле булмас. Бәхетсез да итмәмен, ижмах бирәм демим сиңа, тәмухка да кертмәмен. Қарасына оқып. Афарин. Хәтта безнең съемка бригадасы да алкышлый сезгә. Шуннан да тыңлап утырам, хәтта минем кичкенә малай әйтмәшли кырмыскалар йөри. Ул кулдан. Афарин, афарин.
Bizning shunday жылы һәм шундый рәхәт әңгәмә бар, хәтта бүленәсе дә килми. Сорауларыбызны Разил абыйга гел юллап кына торасы килә. Ләкин менә сорау биргә уйлыйм, инде Разил абый аңа инде җавабны үзе әйтеп куя. Менә сез кызым туды ди, сезнең бит кызыгызның да исеме үзенчәлекле, Сөембикә исемле. Ул вакытлар өчен бик тә сәер булгандыр андый исемнәр кушу. Мәскәүдә беренче курста укыганда кызыбыз туды. Кызыбыз туы шатлык, әмма ләкин шатлык белән яшәйин шактый гына аның мәшәкатьләре дә бик күп иде. Мәшәкате тугач ук башланды дип әйтер идем мин. Беренчедән әлбәттә туа әтрактан безне куып чыгардылар. Икенчедән мин кыз тугач бит аңа исем кушырга кирәк. Билгеле без баштан ук Алия белән сөйләшеп куйган идек. Әгәр дә кызыбыз туса, Сөембикә дигән исем кушабыз дип. Чөнки ул вакытта инде мин тарих белән бик кызыксына башлаган идем. Хади Атласының Сөембикә дигән китабын гарәп шрифтында иде ул. Мин гарәп язуым белән укып чыккан идем. Һәм Сөембикә Ханбикәгә инде мәхәббәтем бик тә көчле иде. Һәм мин бардым Загыска. Бардым да әйтәм, менә безнең кызыбыз туды, аңа соракны күрсәттем. Без кызыбызга Сөембикә дигән исем кушабыз. Ул Загыста утырган хезмәткәр, аның китабы бар, исемнәр китабы. Исемнәр китабын карады, безнең исемлектә Сөембикә дигән исем юк. Без андый исем куша алмыйбыз. Без бары тик исемлектә булган исемнәрне кушалабыз ди. Ул вакытта шундый тәртип булгандыр инде. Ни эшләргә инде? Мин аптырап тордым да, ничек итеп моңа исбатларга Сөембикә дигән исем бар икән дөньяда. Yazdım min Kazan'a Tıl, Edebiyat, Sanat, Tarih İnstitutu'nun direktörüne xat yazdım. Fenler Akademisi'nin. Meytem Tatarz'da Сөембикә degen isim var degen mine spravka yazıp jibergizeli. Kötem bir atna öte, iki atna öte, üç atna öte, bir ay içinde isimden koşarga gerek. Balanın hemen ismi yok. Yok, balanın ismi yok. Cevap gelmiyor Kazan'dan. Onlar indi mine şayartıp yazgan diye biladılar mıken niçin Сөембикә isim var degen, Tatar'da var degen spravka bulargan mıken. Men aptırgaç nişlerge indi gittim. Lenin kitapxanasına. Lenin kitapxanasında 22 milyon kitap var. Sovetlar Birliği'ndeki en zor kitapxana. Şu anın direktör orunbasarı benim tanış idi. Eldar Necmettinov degan kişi. Onun yanına kirdim. Aytam siz menga Сөембикә ismi bo'lgan tarixiy kitaplar bergizeli. Ул миңа табып бирде. Билгеле Ленин китапханасыннан китапларны алып чыгарга ярам. Анда гына укырга бирде иде, әмма ул миңа рөхсәт итте инде. Милләттәшем буларак мин шул китапларны сеткага ул вакытта пакетлар юк, сеткага тутырдым да, 15 китап киттем Загыска йөгердем. Бардым да өстәленә тизеп салдым табан. Мен әйтәм күрәсең, менә монда татар тарихы турында ничә китап бар, хәтта ел язмаларда бар. Сөембикә Ханбикә турында китаплар. Тегә карап да Монда да bir жерде Сөембикә белән язылган, берсендә М белән язылган, төрле җирдә төрлечә язылган. Бу документ була алмый бу китаплар. Бу әдәби әсәрләр булар, ел язмалар, алар берсе документ түгел диде. Ни эшләргә? Мин инде шул вакытта шул хат ачуым чыкты, шул хат рәнҗидем. Үзем өчен дә рәнҗидем, татар өчен дә рәнҗидем, исем өчен дә рәнҗидем. Шул вакытта сизми дә калдым, күзләреннән яшь тәгәрәп төшкән. Бу миңа күтәрелеп карады, упыррам, татарин диде дә, кул куеп Сөембикә дип язып бирде. Менә шуның хәтта исемен алуда вакытта татар исеме кушу да, Сөембикә исеме кушу да бик авыр иде. Бүген көндә билгеле без Сөембикә Ханбикәгә дан җырлыйбыз. Менә без әле генә җыен фондында Сөембикә Ханбикәгә багышлап китап та чыгардык. Аңа Касым шәһәрендә һәйкәл дә куйдылар, фәнни хезмәтләр дә языла. Хәтта Казакъстанда Астана шәһәрендә Сөембикә проспекты бар, мөмкин дә безнең шәһәрләребездә Сөембикә урамнары бар. Сөембикәгә без кире кайтабыз. Әле кайтасылар әле бик күп, чөнки ул Сөембикә чын мәгънәсендә безнең халкыбызның иң сөекле шәхесләренең берсе. Әле ачылмаган китап кебек өйрәнергә. Инде менә бу хезмәт юлыгызга килсәк, институтны бетереп, нишләп Мәскәүдә калмадыгыз сез? Мәскәүдә мөмкинлекләр зур. Мен 5 ел укыган чорда Мәскәүгә шул хаты ияләшкән идем дөрес әйткәндә. Дусларым да күбәйде, институтта бергә укыйбыз, укытучыларыбыз бар, шагыйрьләр, язучылар белән газеталарга, журналларга барып йөрим, нәшриятләргә барып йөрим. Шул хатлы Мәскәү миңа якын иде, мин Мәскәүгә якын идем. Һәм институтны бетергән вакытта минем җитәкчем профессор, шагыйрь Лифашин әйтте: "Разил, телисеңме иде, мин сине тәкъдим итәм Дружба народов журналына поэзия бүлегенә хезмәткәр итеп" дип. Мен уйладым да, инде Алия кайтып киткән иде Казанга. Мин дә Казанга кайта дигәч, ул инде Казанда, монда ординатурада медицина институтында укый башлаган иде. Минем гаиләм бит күчеп китте инде Казанда инде.
Мен шунда икеләнә инде мин Казанга кайтып киттем. Казанга кайткач, тагын әлеге дә баягы кайтып ялгышмадым микән, ялгышлар дип әйтәм бит. Ялгышмадым микән дип уйладым, чөнки Казанга кайттым, урамда калдым. Тырга урын юк. Аилә тулайтыракта яши, эшчеләр тулайтырагында. Миңа бөтенләй урын юк, алар аны янына бара алмыйм, тегендә монда куна бирәм. Һәм мин Ялкын журналына эшкә урнаштым. Хезмәткәр булып, анда да тырга урын булмагач, хезмәткәрләр, журналистлар кайтып киткәч, мин калам, эшләрем бар дип, һәм шунда үземнең редакция бүлмәсендә газетның подшивкаларын җәям дә, өскә пальтаны ябынам да, шунда җаклыйм. Менә кем ышаныр, Разил Вәлиев Ялкын журнал редакциясендә газет подшивкаларында йоклап йөргән дигән сүзгә. Шунда соң нишләргә, булай торып яшәп булмый бит инде. Көннәрдән бер көнне мин газетта журнал идарәсенең башлыгы Долгов дигән кеше иде ул, Крашин кешесе, аның янына кирдем. Girdim de metem şunday haller, benim tırığa oram yok. Мен 3-4 ay işleyim Ялкын журналында, lekin миңа вакыйда бергәннәр иде, Мәскәүдән кайткач, сиңа фатир бирәләр дип. Чөнки миңа инде ул вакытта Сергей Михалков булып, миңа монда шундай кагаз биреп җибәргәннәр иде, фатир белән тәэмин итәргә дип. Аның обкомга, партия комитетына җибәргәннәр иде ул хатны. Lekin фатир юк та юк. Минем бүген көндә сезгә бергә фатирым юк, нишлим соң инде? Сен кайда йоклайсың хәзер? Кайда яшисең? Менә мин Ялкын журналында иске подшивкаларга ятып йоклыйм, бүтән чарам юк. Минем бердән бер мөмкинлегем бар бүген көндә, мин сезгә яңа подшивкалар бирәмен ди. Иске подшивкаларда йокламагыз дип уйлыйм, шаярту булды инде. Ләкин бу шаярту биреп өчен бик тә авыр шаярту иде, бәгыремә кагылды. Ләкин барыбер нәтиҗәсе булды. Тагын бер ярты елдан соң миңа бер бүлмәле фатир бирделәр. Шулай итеп мин яшәп киттем. Менә Казанга кайтуы шулай булды. Менә ялгыш дип уйлаганым, язмышның бу ялгыш, менә ялгыш булмады. Әгәр дә мин Мәскәүдә калган булсам, бәлки еллар буена фатирсыз яшәгән булыр идем. Шул дачада. Шул җимерек дачада яшәгән булыр идем. Менә әтигез инде сезнең күңелегезне аңлаган, агрономия юнәлешенә китмәвегезне аңлан. Әтигез ничек кабул итте Мәскәүгә китүегезне? Алар кул селтәделәр инде. Бу үҗәт малай бар үзенекен итә дип. Чөнки мин чыннан да бик үҗәт кеше идем. Әгәр дә бер нәрсә вакыйда бирәм икән, бер нәрсәгә тынам икән, мин аны азагына җиткермичә туктамаска тырыша идем. Минем әткәйдә шундый кеше иде үзе. Мин шул күрәтем. Мин аны үзеннән үрнәк алайдым. Ул шул хәтле тәртип ярата торган кеше иде. Әгәр дә син сәгать 10-да яисә 10:30-да барга вакыйда әйткәнсең икән кайда булса, әгәр дә 5 минут калсаң калсаң, ул син кеше түгел инде. Чөнки син үзеңне дә хөрмәт итмисең, ул кешене дә хөрмәт итмисең. Ул бер кайчан да булдыра алмый торган вакыйда бирмә дип әйтә торган иде ул. Һәм шул вакытта шуңа күрә аның эшләре дә уңышлы барды. Ул озак еллар колхоз рәисе булып эшләп, Татарстанда иң алдынгы хуҗалык булды аның хуҗалыгы. Аңа хезмәт кызыл байрагы ордены да бирделәр. Менә бу яктан караганда мин әткәйгә ошарга тырыштым. Бөтен вакытта да шапытып булмый торгандыр, әмма ләкин ул бөтенләй аңа ошарып бетеп тә булмагандыр. Чөнки мин үзем базыгырак гәүдәле, мин әнкәйгә ошаган. Мин лириграк рухтагы кеше, әткәй кырырак кеше. Әткәйнең буе да 1,80 сантиметр бакадир гәүдәле кеше, бик тә чибәр кеше иде. Ләкин мин әнкәйдән рухны алганмындыр инде. Әткәйдә менә эш стиле, менә дәүләт советында эшләгәндә, менә әткәйнең бу төгәллеге миңа бик тә кирәк иде. Кирәк булды, кирәк чыкты. Тормыш баскычлары сезне аннары куяп китте. Менә Ялкын журналыннан соң. Ялкын журналыннан соң көннәрдән бер көнне мине язучылар берлеге идарәсенә чакырдылар да бер эш тәкъдим иттеләр. Менә син соңгы елларда инде шактый актив иҗат итәсең, китапларында чыгып килә, публицистик мәкаләләр дә язасың, оештыру эшләре дә алып барасың. Менә Чаллыда язучылар оешмасы ачыла, без сиңа тәкъдим итәбез, шунда җитәкче булып барырга. Мин кайтып киңәшим әле, идәгеләр белән, идәгеләр риза булар микәнсең? Идәгеләр белән киңәштем, идәгеләр каршы килмәделәр. Бу синең эшең инде, синең күңелеңә якын эш, әмма ләкин без анда бармыйбыз диделәр. Мин инде алар белән уртак тел таптым, әйтәм, мин дүшәмбедән җомгага хәтле Чаллыда яшим. Җомга көн кич кайтам, дүшәмбе китәм, шул 2 арада йөрдем. Мин 4 ел буена Чаллыда язучылар оешмасы оештыруда катнашып, аны аякка салып, тәртипкә салып, аннары Казанга кайттым. Менә Татарстан язучылар берлегенең
kurultayında idarenin reisinin orunbasarı itip saylap koydular. Tufan Mingul'un idare reisi buldu. Ben onun orunbasarı buldum. Ben de adam Kazan'a kayıtlam eğlenip. Şolada işlegen vaqtda biteli tuğan avulda yoqun biteli siz. Ayye, onu ansıda tartqandır indi. Şimdi avga da kayıtı biriydim ben de. Onlar şolada men bir qaraganda gailenin qalığı belgili rahat tugul. Çünkü gaile alıp barga özün aşağıda da pişirge, jeyiştirge da tegisi mınsa da ol qатын kız ona sarak ekşiye qaraganda. Ama lakin men şolada bek aktif icat ettim. Ben onda Miras degan roman da yazdım, şiirler de yazdım, povestler de yazdım. Ol benim icatın şulay bek de aktif şiir. Onun mene bir bu oңай yo'g'i. Mene men o'zim mene g'oiladan da chiqib aytam. Agarda ide balalar bilan g'oila bilan ishlarga vaqti yo'q irodning. Ol tiginda shaba, manda shaba balani yurtasin, tiglaytasin. Agarda endi o'zigina qolay ekan, ul to'lsin shashga kirib shuma. Shulay bit. Şulay. Şuna ko'ra men yolg'izlikni yaratam da. Yolg'izlik ol ijod qilish uchun bek de kerak narsa. Çünkü her vakit kişi bilen aralaşıp, her vakit ağzıga da butalı versen, senin fikirlerin şey ola başlay, sen yalqız kılgaç için ne özden yana akırıp çıkmasın. Yazıcı, neyin degen yazıcı olsa da, ol en birinci şiiratta özü turunda yazar. Çünkü ol en köp bilgen kişisi onun özü. Ol bit özü degen söz ol bir kişiye narsa tugul. Her kişi özü bir dünya bit ol. Men iken evet, men yüzlagan kişiler bilen aralaşkan, onlar benim koňulga kirgen, onlar benim göz aldımda, onların fikirleri, yüzleri, kıyafetleri, men bit onlarni özümniň koňulyma indirgen ben de özümniň koňulyma aşa, özümniň fikirlerim aşa, onu bayıtıp, dolandırıp edebi eserlerge köçürem. Şoňa görä yalgızlyk bek de kerak narsa, özüň turunda ýazyp. Gümmen kişi gümür boyu özün aşarga tırışadyr endi. Özüňni aňlarga tırışy, ol dünýäni aňlarga tırışy. Endi şu Yazıçlar Birliginde, şu orunda siz nindi hizmet başqaraydınız? Yazıçlar Birliginde belirtip işini tartib alıp barayı Tufan ağa Mingul'un reis olarak, ama men orunbasar olarak icad işleri bilen şoňlarga teýiş edim. Yazıçlaryň ijady bilen. Olaryň ijadyna beýe berişin türlü jyýlışlar ötkeräýdik biz, idare oturuşlar ötkeräýdik, seminarlar ötkeräýdik. Onları aýrym yazıçlaryň ijadyna bagyşlangan şulay ok bahaslar ýyştyraýdyk. Bahaslar ýyştyryw ijad işleri bek de kerek, amma lakin yazıcı için en köp narsalarning birisi, en kerek narsalarning birisi olaryň eserlerini dünýä görsetip, olaryň eserlerini dünýäge çygaryw. Biz olaryň eserlerini Tatarstan Kitap Neşriýatynda bastyryp çygaryw üçin takdim etäýdik. Moskwa neşriýatlarynda takdim etäýdik. Gümmen ol ýyllarda Tatarstan Yazıçlar Uýuşmasy, Yazıçlar Birligi şul hatly aktiv işledi. Bilgili bugün de ol özün bu işlerin devam ete. Ama lakin o vakitteki zamanı başkaydı. O zamanda ol çırlarda bizde edebiyatka münasebette başka türdürek idi. Hem ol çırlarını sağlanıp eski alam. Ama lakin bugün de biz Yazıçlar Birliginden şiddet tügül, atnak sayın, ay sayın jyýlyklar ötkeräbis, halyk bilen şiraşabız, özümüzün eserlerimiz üzerinde fikir alışabız, premiýalar alabız, premiýalar berabız, ijatdaşlarymyzga. Bildireyim äli, premiýalar degenden sizin bitinde zor premiýalar var. Hem gümmen aýtasim kile, muhterem tamaşaçylarymyz, men Razil bilen taňlap oturam, hem Razil Ismagiloviçni ijatyn, hyzmatin bilgen kişi bolarak biz äli onun turmuşynyň jırları turunda da söyleşmedik. Deputatlık hizmet turunda da söyleşmedik. Evet. Onuklары turunda da söyleşmedik. Bizning tağın bir tapşırılık, şul hatlık, hatta bir güne tugul tağın bir 5 tapşırığı da söylerlik yazmış. Şuna göre men Razil efendi siz qarşı bulmasağız, sizin bilen ängämemizni kilesi tapşırıda devam eterge taqdim etem. Siz qarşı tugulmy? Joq, sizin bilen gepleşip oturga men her wagt hazır. Ol men nazar, men şul hatlyk rahatsızlyk bilen söyleşip oturup sizge de rahatdır dep öýlüm, muhterem tamaşaçylarymız. Şoňa görä de näq bir otnada näq şu orunda biz sizin bilen aşıraşırбыз. Näq şu wagtda televizorlaryňyzy qabyzyp, ýeneden bizning ängämege goşulýyňyz. Aşıraşganga kadar esen sag bolyňyz.